Чувашстанның Комсомол районындагы борынгы татар шорты авылының тарихы турында кайбер мәгълүматлар булса да, кызганычка каршы аның исеме каян килеп чыгу хакында төгәл белүче табылмады. 40 ел авыл мәдәният йорты мөдире булып эшләгән Фләрия апада әби бабалары сөйләп калдырган бик аз гына коры истәлекләр генә сакланып калган. Элекке югарыгра поплар юлы дигәндә шунда булган. Аннан балаларны ырлаганнар. Балаларны цыганнар, балаларны цыганнарларга күрә мондара күчкәннәр. Мәчетләр бер ай булган, аны кескәннәр. Кескәстән аннары безнең авылда окул йортлар булманга күрә, урада неләрендә авылдатып бергәннәр зуррак илләрдә. Элекке иске мәчетебез менә шул клуб урнашкан урында нәк кыйблага таба карап тора торган булган. Бик матур иде мәчетебезне әле мин беләм, безнең укыган вакытта 8-9 класста шул мәчеттә белем алдым, гыйлем алдым. Авылның имам хатибы Шафигулла хәзрәт белдергәнчә, авылда дини йолаларны үтәү, гает җомга намазлары совет хакимияте чорында да бетмәгән. Совет заманында дин изәрлекләнгән вакытларда да бездә беркайчан да дин югалмаган. Шәхси йортларда булса да җома намазларын, аят намазларын, көндәлек намазларны һәр вакытта да авылыбыз халкы үтәп барган. Бу нәрсәләрне мин барысында Ишан хәзрәтнең мирасының дәвам итүе дип саныйм. Татар шортысы әллә ни зур булмаса да, авыл халкы элегелектән бик дини һәм мәгърифәтле булган, укымышлы имамнар чыккан. Заманның танылган дин галиме Ишан Габденасир Мөхәммәддинов та шуларның берсе. Казанда, Бәрәскә авылында, анарсын Бухарада гыйлемнәр ала и шунда инде ул рухи дәрәҗәләргә ирешә. Димәк, Ишан булып, шушы Буа мәдрәсәсенә кайтып, озак еллар, 30-дан артык ел хезмәт итеп, күп шәкертләр тәрбияләп, халыкны тәрбияләп, бик зур хезмәтләр куеп, шунда вафат була инде. Аның бик кызыклы тормыш юлы, ул шундый абруйлы галимнәрдән саналган, заманасына күрә революциягә кадәр, һәм аның бер кызы Зөһрә исемле кызы Марҗани кияүдә була. Шабуди Марҗани безнең татар халкы мәшһүр галимендә, икенче кызы Илхаҗир исемле икенче татарның танылган мәшһүр галиме Нургали Хәсәнов та кияүдә була. Шулай итеп, ул заманда инде галимнәр, дин әһелләре балалары белән туганлашкан бер-берсе белән. Чорыбызның танылган язучысы җәмәгать эшлеклесе Әркай Зайдулла да бүгенге чарада очраклы түгел. Аның туган авылы Шишкан шортыда нибары 7-8 чакрымда гына урнашкан. Шуңа күрә мондагы кешеләр вакыйгалар белән ул сабый чактан ук хәбәрдар була. Мин әлбәттә ишетеп үстем. Ишан турында да, һәм аның дәвамчылары, мөритләре турында да ул безнең якта бик атаклы кеше була инде, үзенең мәдрәсәсе булган. Кичкенә генә шурт авылында менә шундый мәдрәсә тотып, халыкны дингә чакырып, яманга чакырып, мәгърифәт нуры чәчеп яшәгән олы кеше. Әлбәттә монда Буа мәдрәсәсен тәмамлап килә. Ни кызганыч, бүген авылда мәктәп тә, китапханә дә юк. Барлык халыкны берләштереп торучы үзәк хәзер мәчет. Ял көннәрендә балалар җыела, дини дәресләр бирәбез балаларга, дини гыйлем бирәбез. Хатын-кызлар да йөриләр мәчеткә, дини гыйлем алырга, бабайлар да йөриләр. Әлхәмдүлиллаһи, без авылыбыз бетә дип бер дә югалып калмыйбыз. Хәсән хәзрәтләре ничек тырышкан, шырт авылы өчен biz дә хәлебездән килгәнчә авылыбыз югалмасын, авылыбыз бетмәсен дип, хәлдән килгәнчә кич куябыз. Республика авылларында бүген 40-тан артык мәчет эшләп килә. Әле яңалар да төзелә. Безнең Козловка шәһәрендә бер мәчетебез төзелеш өлешендә, киләсе елларда аның да аякка басуын инде түшәмнәре ябылып, унда өлгертелер дигән өмет белән халыкның булышлыгын күреп хезмәтләр бара. Татар шортысында төрле елларда авыл мәчетендә имамлык иткән хәзрәтләрне бүген дә искә алалар. Алар хакында китаплар нәшер итеп, каберләрен карап, тәртиптә тоталар. Менә бу 1863-1909 елларда имамлык иткән Хәсән хәзрәт Исмәгыйлов хәбәре. Бүгенге чарага килүчеләр дә мәчет янәшәсендә генә булган зиратка барып, аның рухына дуа кылдылар. Ва ухра тухиббунаха насрун миналлаһи ва фатхун қариб. Зиратта дуалар укылып, мәчеттә илә намазыннан соң бәйрәмгә кайткан кунаклар һәм авыл халкы өчен йөзләгән кешегә зур аш мәҗлесе узды. Чувашстаннан Рамис Сафин, татарлар.